Assalamu alaykum. Ару Дуслар, берничә ай дәвамында без командабыз белән керәшеннәр турында саллы тапшыру төшердек. Хамыл галимнәр арасында да зур кызыксыну уятты. Алар да үз фикерләре белән бүлеште. Шуңа да без галимнәр белән дә әңгәмә корып, тапшыруга фәнни мәгълүмат кертергә булдык. Хәзер инде безнең фильм тулы төрле фикерләрне дә чагылдыра. Сезнең күңелгә дә хуш килер дип ышанабыз. Ә сез керәшеннәр турында ниләр беләсез? Кемнәр алар? Безнең тапшыруны карап белә алырсыз. Әлбәттә, мин керәшен, һәм мин аның белән горурланам. Так, синең әнең татар, әтнең, шулаймы? Чейинде Олеся һәм Дмитрий ул татарча сөйләшә. Әйтәм, әти ул бит керәшен ди миндә. Булса соң ди. Крестик йөрткәч, крестик йөрткәч ул бит русча сөйләшергә дигән сүз түгел. Кырда чәчәкләр төрле була бит. Гел бер төсле чәчәк булса, ул күңелле, матур булмас иде. Кряшены в татарской большой семье это, безусловно, украшение. Менә руслар әйтәләр бит, каждый коллег свое болото хвалит. Өзіміз жырақта болсақ та көңіліміз сүрелмей, өзіміз жырақта болсақ та көңіліміз сүрелмей. И керәшен, асыл затым минем. Керәшеннәр, алар шуның хәтле чиста күңелле, алар шуның хәтле ачык, шуның хәтле кешегә игътибарчан, алар шуның хәтле кешене яратучы, дөньяны яратучы, җырны, моңны, гомумән алганда яшәүне яратучы кеше ул керәшен. Алар самими, ничек әйтергә, гади, бер катлы, бик тырыш, менә шулай хәйләләп, ялагайланып, астыртын эш йөртә торган түгел дип миңа шулай күз алдына килде. Керәшеннәр бик күңелле, душевный менә. Җанлы. Җанлы, әйе. Алар чын, алар табигый. Керәшеннәр нинди алар дигән сорауга, керәшеннәр алар җүртелле, ачык йөзле. Керәшеннәрме, алар кунакчыл. Кешене яратучан, хөрмәт итүчән, булышчан. Ул керәшен йомшак күңелле, һәр кешене менә һәр вакытта кунак итеп, якын итеп булышырга ярата торган. Менә руслар әйтәләр бит, каждый коллег свое болото хвалит. Керәшеннәр алар, үзенчә теге бердә шиксез, теге нәрсә андыйлар дип, теге менә безнең бызыгыбыз да юк дип әйтә алмыйм инде. Үзебезнең плюсларыбыз да күп була, минусларыбыз да бардыр инде, әз дә түгелдер, менә шулай. Үзебезчә Алланы искә алганда тырышабыз инде үзебезне менә шулай тәртиптә тотарга. Булдыралабызмы, юкмы, киләчәктә Ходай безне тикшерер, әйтер менә кем нәрсәгә жараган. Минем бик яхшы дусларым, әтиемнең дә, әтием минем авылда трактор бригадасы бригадиры булып эшләгән. Аның руслары да бар иде, татарлары да бар иде. Аның балалары белән мин әле мәктәптә эшләгәндә дә, мин аларны туганым кебек каршы аладырым. Мин милләтне айырмыйм. Кеше булып яшәргә кирәк. Кеше булып калырга кирәк. Әйе. Барыбыз да шул бер күктәге бер изге нигә табынабыз бит инде. Кеч кем буласың? Чын керәшен була. Мин бүгенге көндә керәшеннәрнең Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбленең җитәкчесе, директоры булып эшлим. Керәшеннәрнең Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбле ул керәшеннәрнең генә түгел, бөтен менә шушы мәдәниятебезнең йөзек кашы, чөнки аның йөзе бар, аның җыласы бар, аның матур халыкка үтеп керә торган бай, инде уже бай җырлары һәм биюләре бар. Бездә бүген интернациональ коллектив, чөнки бездә чуашлар да бар, урыслар да эшли, татарлар да эшли, керәшеннәр да эшли, калмыклар да хәтта эшли бездә. Шуңа күрә без бүгенге көндә менә шушылай бергә җыелышып,
керәшен мәдәниятен халыкка җиткерәбез. Тумышым белән мин Алексеевск районы Красный Баран авылыннан һәм үзем булам Дмитрий Баранов. Хәзерге вакытта инде мин үзебезнең Керәшен газетасында хезмәт итәм. Исемем белгеч буларак шул ук керәшеннәрне үстерү, социаль челтәрләрдә аларны тарату, җыю максатыннан шул эштә эшлим. Әле мин монда урнашуга 1-2 ел гына, ләкин инде без үзебезнең интернет киңлекләрендә күп кенә керәшеннәрне җыйдык. Мәсәлән, шулай ук TikTok'та күп кенә безнең видеолар миллионлаган караулар җыя. Шулай ук ВКонтакте һәм башка Telegram социаль челтәрләрендә без шулай керәшеннәрне барлап торабыз инде. Җыйнап торабыз. Мин керәшеннәр үзәгендә 2 елга якын инде эшлим. Минем үземне эзләү процессы иде ул. Теге гастрольләрдә йөргән кеше бер җирдә утырып кына эшли алмый бит инде ул. Мин бер эшкә урнаштым. Мин анда үземне бик таба алмадым. Һәм менә бу Яков Емельянов исемендәге үзәк ачылды. Һәр үзәк яңа учреждение ачылгач бит инде аңар штат кирәк, кешеләр кирәк. Ул тәҗрибәле кеше булса тагын да яхшырак. Мин икенче эшемдә шулай ук бүлек мөдире булып эшләйдем, бүлек җитәклидем. Монда да шундый вакансия бар иде. Һәм мин ничектер менә очраклы килдем, ләкин мин монда килгәндә керәшеннәрнең кем икәнлеген шул тарих дәресендә өйрәнгән официаль версияны гына белә идем. Кряшины – это одна из самобытных этнографических групп татар. Они говорят на татарском языке, и традиционная культура у них строится вот именно на элементах, в первую очередь, тюрко-татарской культурной традиции. Если говорить о происхождении кряшин, то точкой отсчета их этногенеза, их истории, вот, имеющие на сегодняшний день исторические документы, говорят, что это вторая половина XVI века. Вообще формирование кряшин – это очень был сложный процесс этнокультурного взаимодействия разных народов, но при этом ключевую роль в формировании кряшин принимали именно татары. И поэтому вот сейчас вот кряшины говорят на татарском языке, и основные вот маркеры их культуры, они как бы идентифицируются именно с тюрко-татарской культурной традицией. Керәшеннәр күбесенчә авылларда торган халык ул. Авылда Христос диндә торгач обособленныйрак тордык без, аерымрак. Шуңар күрә без керәшеннәр дип әйтергә өйрәндек. Шулай. Аннары инде революциялар узгач, инде теге бездә керәшен татарлар дип әйтә башлаганнар, тегеләй булай. Ну, телебез бит ошаган гына түгел, бик жақын. Шуңар күрә инде спорлашулар да тегесе дә монысы була. Но безгә менә шулай теге элекке керәшеннәр дип әйтеп йөрүебез безне саклап торды православный диндә. Керәшен культурасы ул борыннан килеп, әкренләп формалашкан. Улның дин белән бәйле булмаган өлешләре, ул һичшиксез борынгылыкка илтә. Ул борынгылыкны без дин белән дә һәм киресенчә атеизм белән дә үзгәртә дә алмыйбыз, аңлата да алмыйбыз. Менә мәсәлән, мөселман татарлар язу ягыннан гына карыйк, мәгариф ягыннан, менә уку-укыту эшләре ягыннан карыйк. Мөселман татарлар иске имләдә язганнар, руслар кириллицада язганнар. Керәшеннәр ул вакытта нишләгән? Алар татарлар укыган, мөселманнар укыган мәдрәсәдә. Керәшеннәр кая укыган? Кая укыган? Аларның язуы булмаган. Алар татарлар белән аралашмый, чөнки гарәп имләсендә яза белә, русларның телен аңламый. Шуңа күрә 19-нчы гасырда менә Николай Ильминский дигән кеше керәшеннәргә бездә әле гарәп имләсе булган вакытта, иске имлә булган вакытта керәшеннәргә кириллица нигезендә алфавит төзи. Татарская высокая культура, она строилась на исламе, на исламской книжной традиции городской. И, естественно, когда предки кряшен приняли православие, они уже не могли транслировать вот эту традицию
писать, читать на арабской графике, потому что сама вот эта вот книжная традиция была очень тесно связана с исламом, с мусульманскими какими-то традициями. И, естественно, так получилось, что кряшны вплоть до второй половины XIX века считались бесписьменным народом, как и чуваши, и финно-угорские народы, удмурты. У них как таковой особой письменности не было. Уже во второй половине XIX века православный просветитель Николаем Ивановичем Ильминским разрабатывается графическая система именно специально для крещенных татар. Она была, в ее основе была кириллическая графика, то есть это был русский алфавит, который был немножко адаптирован к особенностям татарского языка. И в 1862 году издается букварь с этим алфавитом. И вот с этого года уже можно говорить о том, что вот был создан специальный алфавит для кряшен. На основе, да. Но самой просто книги алфавита было же недостаточно, потому что в это время у кряшен не было грамотных людей, которые могли бы читать это. Для этого, чтобы вот эти книги, чтобы эта письменность проникала, так скажем, в народную массу, нужно было еще создать школу. И это был второй этап, когда вот Николай Иванович Ильминский и его ученики из числа вот кряшен, Василий Тимофеевич Тимофеев, начинают создавать школу двуязычную, на котором начальное образование велось на татарском языке на основе вот этих вот книг, которые были составлены для кряшен на основе вот этой кириллической традиции. И благодаря вот этой работе уже к концу XIX века можно сказать, что, во-первых, была создана большая группа людей, кряшен, кряшенской молодежи, которая могла читать и писать на этой графике. Издавались книги, появилась интеллигенция. То есть фактически была создана татарская письменность на кириллической основе. И ею пользовались кряшны вплоть до 30-х годов, когда и был заменен и арабская графика, и вот эта кириллическая графика на латинскую графику, так называемый енолиф. И вот с этого периода происходит определенная интеграция и кряшен, и татар в общее такое культурно-информационное поле. У них уже и письменная, и литературная традиция унифицируется, а потом уже фактически все татары переходят на кириллическую графику. У кряшенам перейти на нее было намного легче, потому что они уже как бы уже до этого и читали, и писали на ней, они знали ее. Но говорить о том, что вот отдельная там кряшенская письменность, наверное, некорректно, все-таки эта письменность, она татарская, просто графическая система была разная. Кряшен татарша сөйлей башлагач, татар үзе дә шаккаты курасынга ничек шулайсың? Миңа да әйткәннәр бар шулай. Ләкин мин татарча сөйләшә башлагач, бөтенесе шакката. Ничек инде Олеся һәм Дмитрий ул татарча сөйләшә. Ну, мәсәлән, ничек әйтим инде шул ук татарча авылда татарча сөйләшү. Әбиләрнең татарча сөйләшүе. Алар безгә бернинди русча сүзләрдә кыстырып сөйләшмәскә өйрәтәләр. Шул ук җырлар белән дә үзаңга керә бит инде ул. Сеңдерә. Татарча уку. Татарча уку, шулай бит. Татарча аралашу, татарча мөхиттә үсү. Шулай ук менә күп кенә татарлар татарча сөйләшүдән уяла. Бар андый теге авылдан чыккан егетләр анда. Алар уялалар. Нишеп менә уялырга? Ул бит инде безнең телебез. Аны үстерергә кирәк. Аны бездә үстермәсәк, кем үстерә? Шулай бит. Шуңа күрә дә
Керәшеннәргә түгел, бөтен халык та үз телен үстерергә тиеш. Кешенең реакциясы менә шулай керәшеннәргә. Мен калса ул беләсең ничек 900 миллионерым бар бит әле, шундый вариантлар китә. Так, синең нең татар, нең шулаймы? Синең менә булай. Дисәң, юк, мин керәшен. Һәм ничек соң ул? Керәшеннәр турындагы стереотипларга тукталып үтсәк, мәсәлән, күбесе уйлый Татарстанда гына яши дип. Теге әйтеп үткәнемчә, Башкортстанда да бар, Киров өлкәсе, Удмуртия, Самара бик күп керәшеннәр яши. Икенчесе инде әйтәләр, мәсәлән, кызлары чая дип, егетләре юаш дип. Ләкин теге килешеп бетми, мәсәлән, безнең керәшеннәр командасы КВН чемпионнар, аларны юаш дип әйтеп буламы? Шуңа күрә алар бик шая. Шуңа күрә бу төрле кешедән тора дип әйтергә. Бу тагын бер стереотипка кайтып кала түгелме соң? Крестик йөрткәч, ул бит русча сөйләшергә дигән сүз түгел. Бу бит тагын бер стереотип. Һәм нишләптер бөтен сөйли менә керәшен булгач безнең стильдә обязательно салтырырга тиеш дип. Һәм инде менә әле генә ясалган сәмәй. Җырлаудан башлар чыкмый диләр. Җырлаудан? Җырлау теге төрле нәрсәгә инде. Төрле ситуациягә карап җырлары бар диләр инде. Давай җырлап күрсәтер. Татарстандагы керәшеннәр нинди җыр җырлый ала инде? Әйдә бергә. Бас әле станокка, станнары, бас әле станокка, станнары, стандар. Сезнең өчен генә яшим, сезнең өчен генә яшим шушы Татарстанда. Бу Вадим Захаров әйбәт җырлый моны. Менә шул кирәк, менә. Һәм мин. Дингә кагылышлы сорау. Мин үзем православный. Мин ширкәүгә йөрим. Уйламагыз инде көнетен ширкәүгә йөри дип. Менә бәйрәмнәр булганда мин ширкәүгә кирип чыгам. Үземне аның хәтле дини кеше дип әйтә алмыйм мин. Ләкин менә просто ышанам. Эштә бар, ышанам. Менә миңа шул җиткән. Бирелгән миңа дин. Ата-бабалардан. Һәм мин шул динне алып барырга тырышам. Һәм алыштыруны кирәктер дип тапмыйм динне алыштыру өчен. Чөнки ул ышанырга кирәк үзең өчен. Менә монда утырырга тиеш. Без барыбыз да бер Ходай астында йөрибез бит инде. Миңа шул җиткән. Үземнең динем бар, шул дин буенча барам мин. Бер елны без бер төркем мөселман татар яшьләре бардык Киләүгә. Киләү инде ул служба. Монда бар безнең Тихвин ширкәве, керәшеннәр ширкәве. Анда хәзер отец Алексей, элек отец Павел иде. Менә Тихвин ширкәве дә бик кызык. Анда Киләүләр татар телендә бара. Анда Бог димиләр, анда Алла диләр. Шундый кызык яклары да бар. Без анда бик күп мөселман яшьләре булган идек ул көнне. Ул Раштуа алдыннан кич инде теге төннә Киләү үтә бит инде. Ул Гайса пәйгамбәр туган көн алдыннан була инде. Шуңа күрә керәшен яшьләре бик күп түгел иде, кызганыч ки, ширкәүдә анда күбесенчә әбиләр, апалар, бабайлар, абыйлар иде. Шундый бер кызыклы гына хәл булган иде. Бер заман торам ширкәүдә. Кинәт минем иң башыма ниндидер авыр бер кул шапылдап төште. Башымны борып карасам, тегендә бер зур гәүдәле кеше тора. Ул да булса Аркаил абый Зайдулла. Шуннан соң бу миңа булай ди ширкәүдә. Атаң беләме кайда йөргәнеңне ди. Имештер, мин ничектер динемне саткан кеше кебегрәк, мине ниндидер шундый ярамаган эштә тоткан кебегрәк шулай килеп чыкты. Отличие есть у керәшен от других татар. Ну, в первую очередь, это связано с тем, что они исповедуют православие, и у них сохранились очень древние архаичные элементы традиционной культуры, которых вот нет у других групп татар. Это видно и в песенной традиции, в обрядах. У них имеются элементы, вот, связанные с язычеством, и это придает вот их культуре такое вот своеобразие и богатство. Я бы даже сказал, что кряшены вот, в татарской большой семье – это, безусловно, украшение.
Синең өчен нинди милләттә, егетнең нинди милләттә булуы мөһимме? Әллә инде мөһим түгелме? Татар буламы ул, рус буламы ул, крәшен булырга тиешме? Мөһимме менә синең өчен? Бу сорауга ничек дип җавап бирим икән? Миңа калса мөһим түгелдер. Мөһим түгелме? Мөһим түгел, чөнки русның да, татарның да, крәшнең дә нинди генә төрлеләре була, шулай бит. Бик баналь булса да, кеше булу мөһим. Нинди генә милләттән булса да, ул кеше булсын. Һәм ләкин мин менә берсе бар, мин динне үзгәртмәсем. Мин үлүн белән инде күптән очрашып йөргән вакыт, әлегедәй исемдә әти белән 4-нче модель Жигули машинасын жуып ятабыз. Шу әти әйтә, улым ди, кайчан йөргән кызың белән таныштырасың соң инде ди. Мин инде шулай читенсенеп, уялып кына әйтәм, әти, ул бит крәшен дим инде. Әйтә, булса соң ди. Шул сүзеннән соң инде мин ниндидер рөхсәт алган кебек булдым. Аннан соң инде танышулар китте инде, әти-әниләрне таныштыру. Өйләнүгә килгәндә, крәшен кызы булса, әлбәттә, әйбәт минем өчен. Менә мин үзем Сарсаз Баграш авылында туган. Сарсаз Баграш авылында туып, зәй башкалабызда яшәп ятам. Димәк инде крәшеннәрнең башкаласы зәй. Зәй. Крәшеннәрнең үзәге миңа калса ул Мамадыш. Мамадыш, зәй, Кукмара. Иң күбе миңа калса Мамадыштыр. Статистикага килгәндә, әлбәттә, ул инде Зәй районы һәм Мамадыш районнары дип әйтергә була Татарстан Республикасында. Әмма дә ләкин әле Татарстан гына түгел, ул әле бар Башкортстанда, Бакалы районында, Чиләбе өлкәсендә, Ногайбек районы, Нагайбакский район дип атала. Һәм әлбәттә бар инде алар башка төбәкләрдә, Новосибирскида, Чиләбе өлкәсендә һәм Самар өлкәсендә дә даже бар. Шуңа күрә крәшеннәр күп. Terepsi, herkes, avuçsuzlar işit kerepsi berges. Şolay şol, sibelmez metarısı. Jırlı bigeli qarap tırsın barısı. Jırlı bigeli qarap tırsın barısı. Крәшеннәрдә бер проблема да бар аннан әйме. Авылда яшәгән крәшеннәр татарча сөйләшәләр. Әгәр дә алар шәһәргә күченәләр икән, алар шәһәрдә күбесенчә менә эреп югалалар. Чөнки Русча сөйләшә башлыйлармы? Юк, беренче шәһәргә күченгән буыны аның татарча сөйләшәдер, авылдан күченгәне. Ә киләсе буыннар инде русчага күчәч, руслаша. Чөнки исеме рус, дине христиан, аларны аермый да башлыйлар инде. Ул проблема бар. Ә авылда яшәүчеләре өлкән буын яхшы сөйләшә. Балаларга килгәндә шул ук менә мәктәпләрдә татар телен бетерү процессы аларга да кагылган. Безнең буыннан да әйтәм, менә әле генә Менделеевский районы күптән түгел генә булды Менделеевский крәшеннәре айлыгы Бигәш авылында, мәсәлән, аларның Бигәш ансамбленең җитәкчесе Виктор Япаев. Без менә бер буын кешеләре инде, әйме? Ул әйтә, без мәктәптә укыганда русча сөйләшә белми идек ди. Менә 30 яшь тирәсендәге кешеләр без, әйме? 30-га да җитмәгән әле. Ә хәзер бер буын, ике буын алышындымы? Мәктәп балалары татарча сөйләшә белмиләр инде. Шул ук авылда. Безнең бер проблемалар. 15 ел эчендә менә. Аларның үз исемнәре бик матур бит. Алена минем хәләл җифтем, ул
крәшин шәйсеме, үлүн була инде. Булар барсы да шындап та бик күңелле, бик кызык һәм бу күп милләтле татар халкы инде. Кешеләргә әйткәндә дә инде мәсәлән, Наштук Тутый дип сөйләшәләр, Анастасия димиләр, Николай, Микулай. Минем үземдә дә иде Микулай. Шуңа күрә аңа бөтен кеше Микулай ди. Керәшеннәрне бөтенләй белмим, ләкин безнең якта орышкан вакытта, сүккән вакытта, эй, тәре дип сүгәләр иде, әйме? Күп якта бар ул андый әйбер. Мин менә монда килгәчтән соң битердем алай сүгенүне, чөнки керәшеннәр өчен ул изге әйбер. Тәре икона. Икона, мин шулай охшамай белән, безнең дин белән кылынып шулай сүгенәләр икән, мин кабул ителмәс идем. Шуңа күрә мин ул нине прям алып аттым үз телемнән. Крест була инде ул каш, әйе. Каш манган су дип әйтәләр инде, теге изге суны. Әйе, анасың тәре, теге ал тәре, алда тора торган тәре. Керәшеннәр мәдәнияте инде ул менә ашык капка шикелле ул. Керәшен мәдәнияте ул һәммә кешенең дә күңеленә, нечкә кылларына ширтеп җиткерә торган мәдәният ул. Керәшеннең аның бер җыры гына нәрсәгә тора. Керәшеннең моңы гына нәрсәгә тора. Керәшен ул әллә кая, ничә дистә еллар, гасырларга алып китә торган моң. Ул һәрбер туган баланың җыры шикелле, аның җылавы шикелле, аның үтеп керә торган, һәрбер күзәнәккә үтеп керә торган моң ята анда. Ядром вот этих вот кряшен новокрещен были татары, служилые татары в первую очередь. Но в состав вот этих новокрещен интегрировались и представители других народностей, которые принимали православие, их подселяли в селение вот этих новокрещен, и они вносили в культуру вот этих вот новокрещен, кряшен, элементы своей традиции. Поэтому вот если вот сейчас взглянем на костюм, на какие-то обрядовые элементы, то можно вот прям, и даже в языке это видно, какие-то элементы вот финно-угорской, удмуртской традиции это видно. Это как раз вот это вот влияние. Но здесь надо сказать, что финно-угры интегрировались, но всегда вот ядром всегда выступали татары, поэтому вот и сложилась такая вот группа. Вообще кряшены — это уникальная группа, такой этнографической группы я вот не знаю в России. С одной стороны, они татароязычные, это тюркский народ. С другой стороны, у них очень сильное культурное влияние и финно-угорских народов, и славянских народов. У них в религиозной традиции сохранились элементы язычества, тенгрианства. Есть элементы там из финно-угорской религиозно-мифологической, там обрядовые, там религиозных каких-то элементы сохранились. Есть и, соответственно, русско-православных, потому что они православные. То есть вот в этой группе, в кряшен, как бы объединились разные культуры, разные традиции, поэтому и там, когда начинаешь вот изучать их, вот традиционную культуру, их этнографию, язык, там все это всплывает, и это очень интересно. Инде мәдәниятләренә килсәк, анда бит искиткеч матур җырлар. Менә ул безнең Казан татары, мөселман татарына шундый хас әйбер бар. Без күрәсең борынгыдан яңалыкка бик нык омтылганбыз. Һәм шул омтылышның теге тискәре ягы да бар. Гармун килү белән без думбраны унытканбыз. Ниндидер яңа җырлар чыгу белән иске җырлар онытылып калган. Менә бу очракта менә мәдәниятне байытыр өчен мишәр җырларына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Керәшен җырларына. Анда бит уен кораллары сакланып калган. Борынгы гүслә, инде менә гүсли диләр инде русча, әйме? Кубызлар, думбралар, җырлар, мишәрләрнең дә җырлары. Менә минем күңелем сизүемчә, мишәр белән керәшен җырларының уртаклыклары бик күп. Ниндидер аларны тыңлаганда, ниндидер борынгылык хисе уяна кебек. Алар ул җырларның борынгы икәне сизелә кебек. Әйе, менә мишәрләр белән керәшеннәр ничектер ныграк саклаган. Шулай ук менә Башкортстанда яши торган татарлар да ныграк саклаган. Без инде монда мәркәзгә якын булганга микән, яңалыкка нык омтылганга микән,
Шулай кайбер нечкәлекләрне онытганбыз да инде. Бездә кызлар әйме, татар кызлары бит инде теге биюдә бит инде ул сәхнә өчен уйлап чыгарылган әйбер, алай итеп биемәгәннәр өчен дә халыкта. Милли кием белән халык киеменең икесе ике әйбер икәнен аңладым. Сәхнә киеме һәм кызлар бит инде безнең биюче кызлар анда ниләр ансамбльләр икегә үреп йөриләр әйме чәчләрен. Кызларның тулымнары һәр вакытта бергә үрелгән булган. Кияүгә чыкканча. Кияүгә чыккачтын гына аны икегә бүлеп, Икегә аерып. Искә җыеп куя башлаганнар. Икегә аерып кияүгә чыккач кына үргән. Аңа кадәр бер тулым булган. Ул үзе генә дигәнне аңлаткан. Монда 2 кешендә. Монда хәзер 2. Ул менә сүрәкәләрне карасаң, аларның менә монда шигәшәләре белән бөтен ни капланып беткән. Һәм тамакса белән муеннары кадәр каплаулы. Ул менә бөтен тәңкәләре, шылтыр-шылтыр килә торган тәңкәләре саклауыч ролен үтәгән. Ул аберек кебек. Аберек кебек ул аларның. Күлмәкләре, аларның менә көрәшен күлмәкләрен карасаң, этник күлмәкләр. Аларның алды кыскарак, арты озынрак. Эшләгәндә җайлы булсын өчен аның махсус эчке ягында бавы бар. Артын өстен алгы ягын инде кыскартып бәйләп куялар аны. Керәшеннәрдә хатын-кызның статусы баш киеме белән билгеләнә. Яшь кызлар калфак кигәннәр. Ак калфак булган, калфак чәчәк булган. Ак калфак ул бәйрәм киеме. Калфак чәчәк ул көн сайын кия торган баш киеме кызларда. Менә мондагы безнең кызларны карасагыз, менә икенче кызда ул ак калфак. Ә менә 4нче кызда ул калфак чәчәк. Кияүгә чыкканнан соң чиркәүгә кергәннәр кәбен куйдырырга. Урысча инде ул бузаны венчание дибез. Чиркәүгә кирип кәбен куйдырып бөтен ритуалларны үтәгәннән соң кызны каршы алганнар аның әнкиябисе, ул инде аны посаженный мать дип әйтәләр урысча име. Һәм аңа баш бәйләү ритуалы уздыра. Кызның бер тулымын икегә үреп, 2 тулым итеп үрәләр дә, аны баш очына бәйләп куеп, хатын-кызлар баш киеме, яшь киленнәр баш киеме киертәләр. Менә безнең уртадагы курчагыбыз экспонат. Ул безнең яшь килен баш киеме кигән экспонат. Аны керәшеннәр түгәрәк җаулык дип атыйлар. Ни өчен аның исеме түгәрәк җаулык? Ә ул чынлыкта үзе 4 почмак формасында. Түгәрәк җаулыкны мәгънәсе буенча тәрҗемә итсәк, совершенный платок. 4 саны ул нидәрдә язычникларда төгәллек совершенство саны. Менә кеше туганда аның 2 аягы, 2 кулы бар, баланы әйтәләр 4 саны төгәл диләр. Менә стихийның җир, су, һава, ут. Стихиядә дә 4 стихия бар. Ул гармония, совершенство. Менә бу түгәрәк яулыкның 4 почмагы шушы төгәллекне аңлаткан. Шуңа аны 4 почмаклы булса да түгәрәк яулык дип атаганнар. Милли ризыкка килгәндә ул әлбәттә инде пирмәнкә менә керәшеннәрнең минем иң яраткан ризыгы, милли ризык пирмәнкә керәшеннәрнең. Сөйләгеләр ага. Безнең инде иң популяр керәшен ризыгы дип әйтик инде, ул пирмәнкә. Ашап караган бармы? Пирмәнкә ул менә нәрсә, пилмәннең зурысы инде ул. Анда творог салып та пешерәләр, итле пирмәнкә дә була. Менә ул бик популяр ул Мамадыш якларында. Бездә аны бик пешермиләр, ләкин ул керәшеннәрнең шундый милли ризыгы булып санала инде. Тәмле. Бездә менә онытылып бара торган бер әйтик, чыгыт дигән бер блюдо бар иде. Ризык әйе. Ул бүгенге көндә бик күпләр аны ясый белмиләр, аның инде рецептын онытып баралар. Әмма дә ләкин менә мин кичкенә чактан хәтерлим ул чыгытның нәрсә икәнен. Чыгыт ул бүгенге көндә бик кыйммәтле сырларның бер төре ул. Чөнки аны ясаганда анда жан кушалар иде.
аның вакыты, ул эремчектән ясала, аны 2 атна буена элеп торалар кояшта, ул саркынып беткәннән соң аны агач җәймәгә җәеп, кайнар яккан мичне суытып, шунда басып, кул белән басып, менә шушылай итеп куялар иде. Аның өсте менә шушылай итеп кызарып чыга. Аны иң башта иң улы кеше ашарга тиеш, кисергә тиеш. Аннан соң гына ул беренче ризыкны иң улы кеше алып капканнан соң гына сиңа рөхсәт бирелә иде ашарга. Чөнки ул ризык, белмим нишләп күңелемә шулай кереп калгандыр, аның тәмлелеге әле дә менә авыз суларын китереп тора. Нәрсәне хәтерләтә анда? Шыгытмы? Ул аны бүген бер нәрсә белән дә чагыштырып булмый. Бер кайчан да аны бер нәрсә белән дә чагыштырып булмый. Ул шыгыт булып минем күңелләремдә генә саклана. Ул ритуальный, менә ризык, ритуал ризык ул. Чөнки аны көн сайын пешерә торган ризык түгел ул. Аны бары тик зур бәйрәмнәрдә генә пешерәләр иде. Аны бары тик олы көн Пасхада гына пешерәләр иде. Һәм зур әйтик кеше өйләнгәндә, кеше тугач пешерәләр иде. Һәм әлбәттә инде кеше үлгәч пешерелә торган. Шундый соңгы юлга затканда шушыны пешерә торган ризык. Шуңа күрә ул бик кадерле ризык безнең өчен. Керәшен булуым миңа плюс бирә. Шул очракта, әгәр дә мин Керәшен авылында булсам. Татар авылларында да безнең керәшеннәрне яраталар. О, син керәшен бит. Әйдә чыгар. Һәм игендә менә ничектер негатив ишеткәнем юк. Үземнең адреска менә син шундый, син мондый, син керәшен икән. Һәр вакыт мен калса ул шуннан тора, нинди син кеше булуыңнан. Теге кем генә булмасын, нормальный кеше булсаң, сәхара нормально, карыйлар нормальный отношение. Һәм шуңа күрә менә керәшен булуым ниндидер миңа прям плюслар бирә дип әйтә алмыйм, ләкин минуслары да юк инде аның. Я вот хочу сказать, что у Керәшен очень богатая древняя история. И их история, их фольклор, их культура является частью и очень такой вот богатой частью татарского историко-культурного наследия. И Керәшен нельзя отделить от татар ни в культурном, ни в историческом контексте. И я думаю, что мы уже вот сегодня пришли к тому пониманию, что Керәшены – это богатство татарского народа, и поэтому мы должны сохранять и керяшинскую идентичность, и керяшинскую культуру, и поэтому мы занимаемся историей Керяшин, так как все это работает на общетатарские интересы, на сохранение татарского народа. Элек заманнан ук әйтеп киләдер инде, менә берләшергә кирәк, бер-береңне читкә какмаска, син керәшен, синең динең ислам дине түгел дип, алар белән бәхәсләшмәскә, син мишәр, син анда нәрсәдер фәлән дип, без алай аерылырга тиеш түгел, киресенчә без берләшергә тиеш. Безнең ниндидер, безнең арада булган аермалар ул киресенчә бик уңай күренеш. Ул менә кырда чәчәкләр төрле була бит. Гел бер төсле чәчәк булса, ул күңелле, матур булмас иде. Без дә төрле. Шуңа күрә без бер-беребезне өйрәнсәк, бер-беребезгә карата мәхәббәт, хөрмәт артыр иде. Һәм бу безнең мәдәниятебезне баетыр иде, телебезне баетыр иде. Тыңлаган кешеләргә әйтерим, без динебезне ташларга тиеш түгел. Дин тоту теге шумлып кына калу түгел, аның бит кирәк теге идә дә иртүк торган иң беренче, даже атаң-анаңны түгел, туганнарыңны түгел, иң беренче Алланы искә алырга кирәк тә, аңар инәлеп торырга кирәк, иманнар укырга кирәк, аннары гына инде без эшләргә тотынабыз. Аннары көн узды икән, без бит кеше жазыклы шул, жазыкланабыз да, безгә кирәк теге Алладан кичерлек сорарга, көндә булган жазыкларыбызны искә алып, Алладан
куат көч сырарга кирәк киләчәктә жазыксыз үткәрергә калган тормышыбызны. Менә теләк итү шул бит була. Менә без андый алай итеп тормасак, тоже безгә әйбәт булмас. Киләчәктә без динебезне югалтырбыз, Алла сакласын. Менә мин халкыма шулай теге булсын дип теләмим. Менә тырышмасаң, үзең белән менә шулай теге диндә калуы булмас ул. Менә ине ничек сакларга кирәк, гел карап торырга кирәк. Жә ул кайсы төштә тузып китә, жә ватылып китә, жә нәрсә булса тишелеп китә, нәрсәдер жә җамарга кирәк, жә нәрсәдер эшләп куярга кирәк. Менә без дин ягыннан үз тормышыбызны гел нәрсә булса да эшләп торырга кирәк. Теләк итмичә, теләк итмәгән кеше ул Алланы белмәгән кеше шикелле була. Крашен карашларга әйтәсем килә. Рәхәтләнеп, үзебезнең җырларны әйтеп, үзебезнең юморларны халыкка тапшырып, күрсәтеп, яшик. Һәм инде шуны әйтәсем килә, иң мөһиме без дус тату булыйк. Бөтен кешеләр белән, бөтен халыклар белән, урыслар, татарлар, без барыбыз да бергә булыйк, бергә торыйк, бердәм яшик.